أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Müslüman kardeşlerim, bugün men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavat aytу турында вағаз сөйләп китмәкче булам. Шушы мәсьәләдәге кайбер фикерләребезгә җиткермәкче булам. Инде без татар халкы асылда үзен мөселман дип саный. Ләкин шулай булса да без инде менә күренеп тора мөселман җәмәгатендә татар халкында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тиешле урын алмаган. Ягъни күңелләребезгә тиешле дәрәҗәдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям урнашмаган. Аңа карата тиешле хисләребез әле урнашмаган. Инде кайбер үзен мөселман дип санаган кешеләр кайбер вакытта Пәйгамбәребезнең исемен саллаллаһу алейһи ва саллямның исемен дә белмиләр. Инде хәзер ярар күп сөйләнелә, исемен истә калдырса да сорасалар синең пәйгамбәрең кем, аның исеме кем дисәләр, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям дип әйтергә мөмкиннәр, ләкин аның кем икәнен, аның турында бер нәрсә белмиләр, тарихын белмиләр. Аның пәйгамбәр дигән вазифасын аңламыйлар. Кем ул пәйгамбәр? Һәм аңа карата тиешле хисләр юк. Бөтенләй biz bilamiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e iman kitirу, ol imanның яртысы булып тора. Һәм күрә бездә әле татарда мин Аллаһка ышанам, мин иманлы. Ул иманлы дип саный. Син үзеңне иманлы дип саныйсың, ләкин Аллаһның иманга карата шартлары бар. Аллаһ Тәгалә сине иманлы дип санамый. Шуңа күрә бер ягы ла илаһа иллаллаһ булса, шуны кабул иткәннән соң Аллаһ Тәгалә таләп итте. Мөхәммәдур Расулуллаһ. Ягъни Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям аның илчесе, пәйгамбәре. Менә моны тану күздә тота. Шуңа күрә бу нәрсә дигән сүз. Ягъни пәйгамбәребезнең кем икәнен аңлау, пәйгамбәр нинди вазифа, аны белү, аны аңлау һәм күңел белән аның пәйгамбәрлеген кабул итү кирәк белгәннән соң. Бүген әле без белеп бетермибез. Кабул итү турында сүз дә бармый. Шуңа күрә инде намаз укучы мөселман булган кешеләрдә дә кайбер вакытта тиешле дәрәҗәдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тормышында урын алмаган. Шуңа күрә әйткәнемчә, ул иманның яртысы, бу иманның камиллеге шуннан тора. Инде әгәр дә кешедә хакыйкый Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга иман бар икән, аңа булырга тиеш ниндидер хисләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга карата. Әлбәттә ярату хисләре. Мөселман кешесе, үзе мөселман санаган кеше, иманлы санаган кеше, шу иман китергәннән соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны ярату хисе булырга тиеш. Һәм әлбәттә без мөселманнарда күпме дәрәҗәдә бар. Ләкин ул тиешле дәрәҗәдә микән? Ул безнең тормышыбызга тәэсир итә торган дәрәҗәдә микән? Инде ул иң югары хис булырга тиеш. Без бик күп кешеләрне яратабыз. Әти-әниләребезне, балаларыбызны яратабыз, дусларыбызны яратабыз, башка нәрсәләребезне, тормышыбызны, кәсепләребезне, байлыкларыбызны яратабыз. Ләкин бу байлык, бу мәхәббәт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга булган бөтенесеннән югары булырга тиеш. Ягъни ниндидер ике нәрсә, балага мәхәббәт белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга мәхәббәт кара-каршы килгәндә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга булган мәхәббәт үстен булырга тиеш, үстен чыгарга тиеш. Шуңа күрә Гомар разияллаһу анһу үзенең хисләре тулып, ул инде иң бөек сахабалардан. Аллаһ Тәгалә җәннәт белән вәгъдә, аңа җәннәт исән вакытында вәгъдә кылды. Ул безнең халифебез. Аллаһ разый булсын аннан. Ул үзенең дәрәҗәсе белән Абу Бакр разияллаһу анһудан соң икенче урында тора. Бөтен мөселманнар арасында үзенең шушы иман дәрәҗәсе белән. Һәм ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга алар шиксез ярата иде. Һәм ул килде дә үзенең мәхәббәтен белдерү максатыннан әйтте: "Я Расулуллаһ, син миңа бөтен үземнән кала җир йөзендә синнән дә кадерле кеше, сине иң яраткан кешем" диде. Ягъни мин бөтен кешегә караганда, балалар да бар, хатыннар да бар, әти-әнисе бар, син миңа иң сөйкле кеше диде. Мин син иң каты яратканы үземнән кала диде. Шунда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Бу җитми" диде. Ягъни камил иман булу өчен бу җитми диде. Шунда Гомар разияллаһу анһу әйтте: "Я Расулуллаһ, мин сине үземнән дә өстен яратам" диде. Дигәч, менә бу инде дөрес диде, бу җитә диде. Шуңа күрә шушындый Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга булган чиксез мәхәббәтләре сәбәпле сахабалар аның күзенә карап тордылар. Аның настроениесен карап торалар иде. Күз карашыннан бер нәрсәгә миңа үпкәләми микән? Туялар иде аның күңелендәге шушы үзгәрешләр аның күзенә карап торалар иде. Чөнки аларның күңелләрен менә шушы мәхәббәт биләп алган иде. Ул кем бездә дә бар, ләкин ул тиешле дәрәҗәдә җитәрлек микән? Шуңа күрә асылда иманыбызның, без барыбыз да иманлы, альхамдулиллах. Ләкин иманыбызның күрсәткече ни дәрәҗәдә? Ни хәтле ул безнең күңелебезне биләп алган? Аның тәэсире нинди дигәндә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга мәхәббәт менә аның күрсәткече булып тора.
Аның күрсәткече аңа булган мәхәббәт иманның күрсәткече була. Мин иманла дип без үзебезгә әллә нинди бәя бирергә мөмкин. Иманның күрсәткече ул пәйгамбәргә мәхәббәт. Инде шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә карата менә бу аны зурлау, аңа салават әйтү, ул бер гыйбадәт булып тора. Аллаһ Тәала аны безгә йөкләде. Инде гыйбадәт булды икән, аның тәртибе бар. Һәр гыйбадәтнең үзенең тәртибе була. Намазның да тәртибе бар, сүзләре, кайчан вакыты күрсәтелгән, бөтен тәртипләре күрсәтелгән, шартлары күрсәтелгән. Шуңа күрә бу зур гыйбадәт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне зурлау тиешле дәрәҗәдә. Моның да шикләре бар, вакытлары бар, тәртипләре күрсәтелгән. Инде Аллаһ Тәала Коръәндә Әхзаб сүрәсендә 56-нчы аятта мөрәҗәгать итеп әйтте. Шушы пәйгамбәргә карата аят белән безгә мөрәҗәгать итте. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна алан наби. Бер өлеше аятның. Я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима диде. Тәрҗемәсен карап китәбез. Дәреслектә Аллаһ Тәала һич шиксез шулай ди. Дәреслектә Аллаһ ва малаикатаху һәм аның фәрештәләре юсаллуна салават әйтәләр алан наби. Пәйгамбәргә саллаллаһу алейхи ва саллямга салават әйтәләр ди. Беренчесе. Аннан соң Аллаһ Тәала мөрәҗәгать итеп әйтте. Я айюхаллазина аману, эй сез иман китергән бәндәләр, саллу алейхи ва саллиму таслима. Һәм сез дә аңа салават әйтегез, һәм аңа сәламнәрегезне җиткерегез диде. Инде бу аятта монда беренчесе гомумән Коръән бер яктан караганда ул безгә ниндидер мәгълүмат бирә, информация, мәгълүмат. Менә бу беренче аят безгә мәгълүмат бирә. Нәрсә турында? Пәйгамбәребезнең дәрәҗәсе турында. Ягъни Аллаһ Тәала бу аятта пәйгамбәребезнең кайдагы иң бийек күкләрдә булган мәхлуклар арасында, шушы бийек затлар, фәрештәләр арасында Аллаһ хузурында аның дәрәҗәсен белдерә. Ягъни нинди дәрәҗәдә? Шушы урында Аллаһ Тәала әйтә, Аллаһ үзе һәм күктәге фәрештәләре пәйгамбәргә салават әйтәләр диде. Ягъни бунда күктәге бихисап Аллаһ Тәаланың якын фәрештәләр, аның тәхетен тотып торучы якын әйтелгән фәрештәләр һәм бөтен күктәге нинди генә фәрештәләр булса да, Аллаһ Тәала әйтте, аңа салават әйтәләр диде. Ягъни Аллаһ бу Тәала субхана ва тәгалә бу аятта пәйгамбәрнең дәрәҗәсен күрсәтте. Ни дәрәҗә аның бөтен мәхлуклар арасында дәрәҗәсе ни хәтле ки? Аллаһ Тәала аның мәхәббәтен күрсәтте, үзенең мәхәббәтен күрсәтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Аның бөтен мәхлуклары караганда иң сөекле булуын белдерде. Аны хезмәте өчен. Ни өчен бу мәхәббәт Аллаһ Тәала тарафыннан? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең менә бу пәйгамбәрлек вазифасын үтәү белән аның хезмәте өчен, аның хезмәтен Аллаһ Тәала мактый. Аның исемен югары күтәрә бөтен затлар арасыннан. Һәм Аллаһ Тәала аның үзенең чиксез рәхмәтләре астына ала. Инде аннан соң икенче аятта инде шуны белдергән соң, шу мәгълүматны биргәннән соң дәрәҗәсен Аллаһ Тәала мөселман кешеләргә дә шундый гыйбадәт йөкләде. Сез иман китергән бәндәләр, сез дә пәйгамбәребезгә салават әйтегез һәм күп итеп сәламнәрегезне җиткергез диде. Инде монда хәзер карап китәргә кирәк, бик тә кызыклы нәрсә килеп чыга. Без беренче карыйбыз, менә кулы беренче аятта да Аллаһ Тәала әйтә, салават әйтәләр, фәрештәләр салават әйтәләр. Һәм Аллаһ Тәала безгә дә шул ук фигыль белән әйтте, салли. Сез дә салават әйтегез диде. Димәк, гомумән салават сүзе ул нәрсә дигән сүз? Ул зурлау, мөрәҗәгать итү, даже дуга дип әйтергә була. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә карата дуга дип әйтергә дә була. Мөрәҗәгать итү, сорау, теләү күз алдына килә. Инде димәк, беренче аятта Аллаһ Тәала әйтте, үзе дә шушы фигыльне әйтте. Аллаһ Тәала салават әйтә, фәрештәләр салават әйтә, аннан соң бәндәләргә, безләргә дә Аллаһ Тәала мөмин мөселманнарга да салават әйтергә кушты. Әлбәттә, бу бер төсле түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәаланың салаваты нинди соң ул? Аллаһ Тәала ничек итеп пәйгамбәрен зурлый? Фәрештәләр салаваты нинди? Аларның салаваты, Аллаһ Тәала салават әйтәләр, алар ничек соң? Шул сүз белән әйтелгән. Пәйгамбәребезгә ничек итеп салават әйтәләр алар? Аларның салаваты нәрсәдән күздә тота? Шуңа күрә беренчесе Аллаһ Тәала
салават айта дегенде, бу инде галимнәр шундый мәгънә бирде хадисләрдән, аят бу аятка тәфсир китапларында шулай әйттеләр. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең салаваты нәрсәдән гыйбарәт? Ул аның исемен шушы югары күкләрдә башка мәхлуклар янында искә ала, мактый, зурлый, белдерә, игълан итә, зурлый Аллаһ Тәгалә. Монсысы инде Аллаһның салават әйтү булды. Фәрештәләр салават әйтә дигәндә нәрсә аңлыйбыз? Нәрсә күз алдында тора моны? Пәйгамбәр шушы пәйгамбәргә фәрештәләрнең салаваты нәрсә? Алар дуа кыла. Ягъни, я Аллаһ, аның гөнаһларын, кимчелекләрен ярлыка. Алар даим пәйгамбәргә нәрсә сорыйлар Аллаһ Тәгаләдән? Аның гөнаһларын ярлыкауны сорыйлар. Инде өченчесе, безгә Аллаһ Тәгалә йөкләде, безнеке ул нинди булырга тиеш? Нәрсәне үз ишен ала? Без әйтәбез дә, салаватны әйтәбез без. Кайбыракта нәрсә әйттек соң без моның белән? Менә шулай әйтергә куштык, без кайбыракта кабатлыйбыз, сүз артыннан 30 тапкыр тәсбих белән тартабыз, бу саваплы эш дибез, кабатлыйбыз. Безнең күңелдән нәрсә китә соң? Нәрсә күз алдында тора? Нәрсә җибәрдек соң без? Салават булсын сиңа, я Аллаһның Расулы дип әйттек ди. Шуңа күрә инде менә салли дип әйткәндә, бу инде үзенең мәгънәсе бар. Салаватлар асылда күп төрле. Мәсәлән, Аллаһумма, бу аятта әйтелгәнчә, Аллаһ Тәгалә Аллаһумма салли аля Мухаммадин, без белгәне. Мәсәлән, берсе. Монда да шул фигыль кулланыла. Димәк, иң тәфсирләрдә бер мәгънәсен куялар. Ягъни, русча әйткәндә, смилуйся. Рәхмәтеңне ирештер. Михрибанны үзенең рәхмәтеңне ирештер. Ягъни, смилуйся. Пәйгамбәрбезгә карата дип без Аллаһтан сорыйбыз. Ягъни, салли дип әйткәндә, я Раббым, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзенең рәхмәтен ирештер дибез. Ләкин монда бу гына мәгънә түгел, бу киң мәгънәдә. Беренчесе, дөрестән дә менә шушы төп мәгънәсе, без сорыйбыз Аллаһ Тәгалә аңа рәхмәтле бул. Рәхмәтеңне ирештер дип сорыйбыз. Икенчесе, без күзәп торырга тиеш, без сораганда моны салли дигәндә икенче мәгънә тагын бер нәрсә сорыйбыз, гөнаһларын ярлыкауны сорыйбыз. Бу да күзәп тора. Я Раббым, аның гөнаһларын ярлыка. Һәм өченчесе, Бухари хәзрәтләре инде үзенең шушы хадисенә аңлатма биргәндә шундый мәгънә китерде. Ягъни, Аллаһ Тәгалә бу салли дигән сүз, ягъни без әйтәбез, Аллаһ Тәгалә аның исемен югары күкләрдә искә ал, ягъни зурла аны югары күкләрдә дип әйтәбез. Шуңа күрә инде без белергә тиешбез. Менә хадисның үзен китергәндә Абу Алиядән килә, ул Абу Хурайра разияллаһу анһу бик сахаба, күп хадислар җиткерүченең шәкерте дип әйтик. Ул шундый аңлатма бирде. Менә бу сүз диде, ягъни салли дигән, Аллаһумма салли аля Мухаммадин дигән, ул нәрсәне аңлатады? Ягъни, эй Аллаһ, моның белән нәрсә әйтәбез? Бер мәгънәсе, үзенең пәйгамбәреңне югары җәмгыятьтә, фәрештәләр җәмгыятендә искә ал, зурла дип әйтүне күздә тота диде. Инде җыеп әйткәндә, димәк, без Аллаһумма салли дигәндә күңелебездән нәрсәне күз алдына китергә тиешбез? Күңелебездән нәрсә китергә тиеш? Бу сүз артында нинди дуалар бездән китергә тиеш? Я Аллаһ, аның исемен югары күктә, шушы фәрештәләр җәмгыятендә зурла, искә ал. Һәм шулай ук аңа үзенең рәхмәтеңне ирештер. Аның гөнаһларын ярлыка, аның дәрәҗәсен югары күтәр. Ягъни, җыеп әйткәндә, бүтән нинди мөмкин, бүтән хәерле нәрсәләрне аңа ирештер. Монда бүтәнесе керә. Бүтән хәерле нәрсәләр аңа булсын дип әйтәбез. Инде һәм асылда бүтән нәрсәне без үзебез бирә алмыйбыз Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга. Бу дөньяда яфрак та сәкми Аллаһ Тәгалә рөхсәтеннән башка. Шуңа күрә без Аллаһка мөрәҗәгать итәбез. Эй Аллаһ, бир дип әйтәбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә бүтән рәхмәтнең чыганак Аллаһтан. Шулай бит. Аллаһ кына гөнаһларны ярлыкый. Һәм аның искә алуы асылда иң кыйммәтлесе. Менә мактау төрлечә була бит инде. Мәсәлән, класста
bir оқушыны икенче аның иптәше зурлайды. Син әйбәт, син яхшы, бу бер төрле мактау. Шулаймы? Мен иптәше телгә алды, бу бер төрле мактау. Шуннан җыелышта класс җитәкчесе искә алды. Бөтен классташлар арасында искә алды. Менә ул шундый мактады, аңа шулай булсын. Бу бер төрле, бу әлбәттә зуррак. Һәм өченчесе кайдадыр мәктәп җыелышында директор әйтте, ниндидер укучыны телгә алды, шушы бөтен укучылар каршында, укытучылар каршында зурлады, телгә алды. Ул шундый дип мактады. Шуңа күрә әлбәттә моның дәрәҗәсе бар. Шуңа күрә безнең искә алуыбыз, без нәрсә бирә алабыз? Без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер нәрсә ирешә алмыйбыз. Шуңа күрә иң зур нәрсә безнең искә алуыбыз түгел, Аллаһның искә алуы. Без шуңа күрә Аллаһтан сорыйбыз. Я Раббым, менә шушы югары күкләрдә аны зурла, аның исемен телгә ал дип әйтәбез. Инде тагын нәрсә әйтергә була. Асылда Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең исеме үзе үк шундый мәгънә. Һәр пәйгамбәргә исемне Аллаһ Тәала үзе әнисенең ниндидер сәбәпләр китереп чыгарып, исемне үзе бирдерткән, яки төш күргәннәр, яки шундый аңа төштә килеп инде менә шундый исем кушарсың дип. Ягъни ул ниндидер безнең шикелле генә түгел. Аңа күрә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шундый исем кушылды, аның исеме үзе макталган дигән бер мәгънәсе. Зурланган, мактала торган, зурлана торган дигән мәгънәдә аның туры килә исеме үзенә үк. Һәм тарихта бер кем булмады да кешеләр арасында, мәхлуклар арасында, моңа хәтле яшәгән кешеләр арасында, Адәм галәйһиссәлам алып, һәм кыямәткә хәтле булмаячак да кешеләр арасында кемнең Аллаһ Тәала тарафыннан кем яратылды, шуны хәтле. Башка андый кеше юк. Аллаһ аны хәтле яраткан кеше юк. Ягъни Аллаһның мәхәббәте Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иң бүйеге. Һәм кыямәт көнендә шулай ук аннан да югарырак зурлана торган кеше булмаячак. Бөтен кешеләр Аллаһ каршына басканнан соң аннан да зуррак хөрмәтләнә торган кеше булмаячак. Инде асылда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә һәр кешедә мәхәббәт булырга тиеш. Мәхәббәт бит ярату бит, менә укыйсың, хадисләрне укыйсың, шулай тиеш икән. Ул бит булмый, аңладың. Ләкин ул мәхәббәт күңелгә үзе киреп урнашмый бит инде. Кешедә шулай ителде, мәсәлән, син беркемне белмисең. Урамда бик күп сиңа каршы чит кешеләр килә. Синең анда ниндидер бер проблема булды, яки җыгылдың. Һәм шул кешеләр арасында берсе килеп сиңа ярдәм итте, нәрсәдер бирде. Ярдәмен күрсәтте, нәрсә генә булсын. Һәм бу мизгелдән соң син бу кешегә карата ниндидер хис уяна, яхшы хис. Бер нинди дә булса сиңа яхшылык килергә тиеш. Һәм күбрәк шуның яхшылык күп була, шул кешене күбрәк яратасың. Шуңа күрә иң күп асылда кешегә иң күп яхшылык кем эшли? Әти-әни, бигрәк тә әни. Шуңа күрә инде әнигә булган мәхәббәт ул зуррак була башка кешеләргә караганда асылда. Шуңа күрә бер сәбәбе булырга тиеш. Әгәр дә кеше Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне белми икән, аның тарихын белми икән, ул нинди тормышын үткән безнең өчен, нинди авырлыкка кичергән безнең өчен. Һәм бу авырлык беркем белән дә чагыштыра торган түгел. Безнең әти-әниләребез безне үстерү өчен сарыф иткән анда шушы куйган безнең үстерү өчен мәшәкатьләре кичергән мәшәкатьләре бер нәрсәдә тормый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безнең өчен шушы уммәт өчен кылган гамәлләре белән чагыштырганда. Шуңа күрә без менә шуны аңлаганнан соң гына, аның тарихын белгәннән соң гына бу хис була. Моның өстендә эшләргә кирәк. Шуңа күрә кыямәт көнендә шушындай бер хадис бар. Бухарида риваят ителә. Кыямәт көнендә без беләбез бик күп вакыйгалар булачак. Ул озын бер көн, 50 мең ел дәвамында безнең елга чагыштырганда шуны хәтле озынлыкта көн һәм бик вакыйгалар була, бик күп вакыйгалар була. Инде бөтен ике дөнья тормышы туктаудан башлап, шуннан соң бөтен кеше үлеп бетте, яңадан Аллаһ Тәала тергезде, бер мәйданга киләбез. Бу меңәр ел бара. Бу җиналу, бу мәшәкатьләр, бу юлда күргәннәр, бу дөньяда нинди гамәлләр белән китүгә карап, бу Аллаһның бер мәйданына җиналу төрлечә булачак. Ләкин бөтен кеше куркуда. Бу дәһшәт. Даже син аның турында без укып белсәк тә, без әзерләнгән булсак та кыямәт көндә бөтен аның турында нәрсәләр булачагын укып белсәк тә, ләкин ул без күз аллаган шикелле түгел. Ул бик зур дәһшәтле булачак, без күз аллаганнан күп. Шуңа күрә пәйгамбәрләр куркуда булачак. Бер генә куркуда булмаган кеше дә булмый, һәм бөтенебез шушы мәйданга җиналдык. Бу күпме кеше, бихисап кеше мәйданда тора.
Куркуда. Анда инде әйтелә, кем гөнаһларга карап, кешедән тир ага, эссе, кемдер анда шушы гөнаһсыз сәбәпле анда тубыктан, кемдер тездән, кемдер билдән үзенең тирендә батып тора, кемдер инде күмеп китте тире, һәм ул бер аяк очына басып тора, бурны чыгып тора. Шушы хәл авырлыкта тора, бөтен кеше тора шушы хәлдә, кыямәт башланмый да башланмый. 10 ел, 100 ел булырга мөмкин, кеше тора, көтә. Кайбер кешеләр әйтер, шунда әйтер ди кафирлар, бу авырлык тизрәк кыямәт башланса иде, бу авырлыктан котылыр идек дип уйлар. Ягъни алар уйлый, бу шундый уже моннан да каты җәза була алмый, моннан да каты курку, мәшәкать була алмый дип уйлый. Ул уйлый, тизрәк кыямәт башланса иде, бәлкем җиңеләеп китәр иде, бу хәлдән чыгарыйк ди. Ләкин алар ялгышалар. Кафир кешегә инде бөтенесе дә начар булачак. Шуңа күрә менә шулай торганда һәм бер вакыт кешеләр әйтә, үз арасында кеше эзли башлыйлар. Әйдәгез бер вәкилне җибәрик. Бер вәкилне җибәрик, ул безнең өчен Аллаһтан сорасын. Һәм беренче мөрәҗәгать итәләр кемгә? Адам галәйһиссәламга. Адам, син Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәсе, Аллаһ Тәгалә сиңа үзе җан бирде. Син бөтен кешеләр өчен шушы кыямәт башлану турында Аллаһка мөрәҗәгать итче дип соралар диде. Һәм Адам галәйһиссәлам әйтер, юк, мин була алмыйм, минем кимчелекләрем бар. Аллаһ каршында мин гөнаһ эшләдем. Ягъни Аллаһ мин мөрәҗәгать итә алмыйм. Һәм ул икенче Нух галәйһиссәламга җибәрәчәк. Бу озын хадис инде. Нух галәйһиссәламга мөрәҗәгать кешеләр әйтә, Нух, әйдә син безнең өчен Аллаһ Тәгаләдән сора, кыямәт башлансын инде. Ягъни бу шәфәгать кыл дип сорыйлар. Кыямәт башлану турында сорауны. Монда аңларга кирәк. Мәсәлән, Адам галәйһиссәламны кешеләр бит һәр кавым бара. Адам галәйһиссәлам бөтенесе белә. Шуңа күрә кешеләр беренче Адамга әйтә. Ул Нухка җибәрә. Беренче Адам галәйһиссәлам вакытында яшәгән кеше Нухны белми. Соңыннан килгән кемнәр икәнен ул мәйданда торган бер кеше дә аермый. Шуңа күрә әкренләп җыя Нух галәйһиссәлам тагын әйтә, юк ди, минем кимчелегем бар ди. Ул әнә Ибраһим галәйһиссәламга җибәрә. Ибраһимга ул Аллаһның Аллаһка якын, Аллаһның дусты, Халилулла ди. Ул мөрәҗәгать итсен ди. Ибраһим галәйһиссәлам шулай ук моны үз өстенә алмый. Үзем моңа лаеклы дип санамый. Ул әйтә, миннән соң Муса бар ди. Муса галәйһиссәлам ул Аллаһ белән Тур тауында сөйләште ди, турдан туры. Аңа мөрәҗәгать итегез ди. Кешеләр бөтенесе мөрәҗәгать итә. Муса безнең өчен Аллаһ Тәгаләдән сора, кыямәт башлану турында ди. Һәм Муса шулай ук әйтәчәк. Аның үзенең кимчелекләре, ул кимчелекле дип санаячак үзен. Әнә Гыйсага барыгыз ди. Ул аның сүзе, ул мөгъҗиза белән туган ди, аңа мөрәҗәгать итегез ди. Гыйса галәйһиссәламга мөрәҗәгать итәләр. Ул инде соңыннан Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямга барып җибәрә. Һәм бөтен кеше инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям иң соңгы уммат. Адам галәйһиссәламны алып шушы көнгә хәтле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямны таныйлар, күрәләр, кем икәнен һәм аңа мөрәҗәгать итәләр. Мөхәммәд, безнең өчен Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать ит, кыямәт башлансын. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бу вазифаны үз өстенә алачак, Аллаһ Тәгалә шәфаәт кылу. Һәм инде монда тукталып тормыйбыз. Ул Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямның шәфаәтләре күп төрле. Берсесе, ул бөтен кеше өчен шушы шәфаәт кыла. Бөтен кеше. Һәм инде ул Аллаһка таба юнәлгәндә иң мөһиме бөтен кеше килеште моның белән. Һәм бөтен тарихта булган кешеләр күрделәр. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям менә ул. Аны таныдылар. Аның лаеклы икәнен белделәр. Берсе дә каршы килмәде. Һәм бөтен кеше ризалашып Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямны бу Аллаһка мөрәҗәгать итү белән ризалаштылар. Һәм шунда Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям кузгалганнан соң мәйданда торган Адам галәйһиссәлам алып кыямәткә хәтле бөтен кеше аны зурлаячак. Аны мактаячак, аны зурлаячак. Һәм бу ихластан булачак. Бу дөньяда фақат мусульман кешеләр генә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны зурлый. Калган кешеләр белми. Күпчелек кеше аны белми, аны зурламый, аны хакын хакламый. Ләкин кыямәт көндә шушы дәһшәтле көндә һәрбер кеше аны зурлаячак. Инде димәк, менә без белдек хәзер Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга салават әйткәндә без нәрсә әйтәбез күңелебездән? Шушыны бөтенесен телибез. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга
Bir Abu Mas'ud'dan rivayet edilir. Ukbay ibn Amr aytdi. Peygamber sallallohu alayhi vasallamga keldi de şu oyat eshitilgandan so'ng: "Ey Allohning rasuli, Alloh taolo bizga senga salovat aytishga qo'shdi. Biz senga nechik salom aytasini endi bilamiz. Chunki onda bor salovat aytingiz ham salomlaringizni yetkazing deydi Alloh taolo. Shunga ko'ra biz bilamiz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga assalomu alaykum ya nabiyulloh. Senga Allohning salami bo'lsin. Ya Allohning rasuli deb biz ayta bilamiz. Shunga ko'ra u da so'radi. Mısın bilamiz endi. Mısın biz salam beruni haqqin biz o'rgandik. Salamni bilamiz dedi. Lekin bu oyatda salovat aytishga qo'shdi. Biz nechik bu salovatni aytishga tegish dedi. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdi, aytingiz dedi. Biz onu bilamiz bu salovatni. Allohumma salli ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama sallita ala Ibrahim va ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allohumma barik ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim va ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bu salavatul İbrahimi deb ataladi. Tanilgan salavat bu eng komil. Eng komil ma'noni o'z ichiga olib, eng komil salovatlarning birisi. Lekin salavatlar ko'p turli, ko'p hadislarda kelgan qisqalari bor. Eng qisqasi biz Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ismini eshitganda sallallohu alayhi vasallam deb aytamiz. Bor qisqarog'i Allohumma salli ala Muhammadin va sallim. Muhammad va sallim. Lekin nindigina bo'lsa-da, onun şu bütün ma'nosi aslida bir. Ya'ni salovat aytingiz, ham endi anga salomlaringizni yetkazing deydi. Mana misi anlaşıldı. Yani salavatlar ko'p turli, yani aslı mana shu. Sallallohu alayhi va sallam. Yani salavatlar biz erishdan, ham bu salavat ortida biz angladik narsa tilaymiz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga, narsa so'raymiz. Aslida Alloh taolo narsa so'ragan qo'shdi bizga. Bu bizga aytdi, salavat aytingiz. Şuna ko'ra salavatni so'zini aytdi. Allohumma solli deydi. Biz aytamiz, lekin shu vaqtda ko'ngildan narsa aytganni bilga tegishmiz, anglarga tegishmiz. Endi davom etib ketganda uzun shu salavatul Ibrohimni qaraganda narsa deymiz. Va ala ali Ibrohim degan. Allohumma solli ala Muhammadin va ala ali Ibrohim. Bunda endi bizning tafsirlarda yoki tarjimalarda bunda bir ma'nosini qo'yalar. Masalan, ham Muhammad sallallohu alayhi vasallamga shu aybirlar bo'lsin, ham onun ahline bo'lsin, simyasına bo'lsin deymiz. Lekin olimlar bunda endi kengroq ma'no ko'ralar. Ul simyası degan so'z arabchada ahlun bo'ladi. Ham bunda ahlunga tugul kengroq ma'no deb aytadilar. Ya'ni ali u azra kengroq ma'noda bunda o'lg'ana tugul. Ham endi bizga tafsirlarda birsin beradi, ama aslida o'tib ma'noni beradi. Ya'ni İbrahim ham onun Muhammadning shu ahline deb aytamiz. Demak, bunda narsa degan so'z. Bunda tag'in bir ma'no beriladi. Bu shu Muhammad sallallohu alayhi vasallam simyasi hamda kim Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga erdi, onu yarattı. Kim onun sünnetine erib, ol onun için erib yaşaytırgan mana o'rnak bo'ldi. O'rnak etib oldi. Anga erdi. Ham shu kishilar degan so'z. Ya'ni ahli simyasi demak endi alunga kim kira? Birinchisi onun qon tuğanları deb aytdik. Bu endi dadilari, to'tilari. Lekin bir ko'rsatmasi bor, har birisi musulmon bo'larga tegish. Masalan, Abu Lahab onun yaqin otasining tug'ani, lekin u dushman bo'ldi islomga. Shunga ko'ra bunda albatta hech shiksi bu musulmonlarga musulmon kishi ko'zatdi. Ham ikkinchisi onun xotinlari, balalari endi birgina nasibga ketdi. Onun unuqlari ul Fatima onamizdan ketdi. Fatima onamiz ham Ali, onun kuyovi raziyallohu anhu shular nasli ko'zda tutiladi. Ham endi uchinchisi kimda kim onun sunnatini yerib yashaydi. Mas'asi shulay bo'ldi. Demak, Allohumma solli ala Muhammadin va ala ali Muhammad. Demak, shu biz aytgan solli bu aybirlar bo'lsin Muhammadga sallallohu alayhi vasallamga, ham onun ali Muhammad mana shu kishilarni, onun qon tuğanlarına
аның шушы Фатима нәселеннән киткән бөтен балаларына, оныкларына кыямәткә хәтле һәм аның сөннәтенә ияргән кешеләргә булсын дидек. Булсын дип сорыйбыз. Аннан соң китәм. Кама саллайта аля Ибрахим ва аля Ибрахим иннека хамидун маҗид. Һәм инде ничек, нинди шушы нәрсәне бирдең син Ибрахимга һәм Ибрахимның шулай ук Әли Ибрахим, шул ук әһелләрне, аның кан туганнары, аның балалары кыямәткә хәтле булган һәм аның шушы диненә иярүчеләргә, аңа иярүчеләргә дип әйтә. Монда инде шулай ук бер мәгънә булырга мөмкин әйтәләр. Шуны хәтле дип түгел монда мәгънә. Ягъни Ибрахимга һәм аның шушы Әли Ибрахимга булган кебек дип әйтсәң, ягъни монда менә шуны хәтле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә һәм өммәтенә бир, Ибрахим алейһиссәлам һәм өммәтенә шушы әһелләрне биргән кебек дигәндә, монда күп количество түгел, күләме түгел. Шуның кебек. Чөнки Ибрахим алейһиссәлам шулай ук Аллаһның рәхмәте астына эләккән пәйгамбәрләрдән булып тора. Бөтен пәйгамбәрләр иреште. Ләкин Ибрахим алейһиссәлам белән Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу дәрәҗәгә иреште. Халилулла, Аллаһ Тәгаләнең дусты дигән. Һәм әлбәттә Ибрахим алейһиссәламга Аллаһ Тәгалә бик күп үзенең нигъмәтләрен бирде. Бик күп нигъмәтләрен бирде. Шуңа күрә без әйтәбез, аңа биргән кебек, Ибрахим алейһиссәламга биргән кебек Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә бир. Берсесе. Икенчесе, монда күләм әйтелми, икенчесе әйтелә, асылда Әли Ибрахим ул кемнәр? Ибрахим алейһиссәламнан кыямәткә хәтле киткән бөтен пәйгамбәрләр. Аның Яһуди дине пәйгамбәрләре бөтенесе, христиан дине буенча киткән пәйгамбәрләр һәм аларның әһелләре. Шуңа күрә монда бу мәгънә киңрәк диләр. Ягъни әйтәләр, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шушы салли, менә шу өч нәрсәне ирештер. Ибрахим алейһиссәламгә һәм аннан соң киткән бөтен пәйгамбәрләр һәм аларның өммәтләренә биргән барсына хәтле бер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәм аның Әли Мөхәммәдкә ирештер дип сорыйбыз ди. Инде аннан соң китә шул ук кабатлана башлый. Аллаһумма барик. Башта салли иде, аннан соң без сорыйбыз Аллаһумма барик аля Мөхәммәдин ва аля Мөхәммәд. Калган сүзләр шул ук кала. Монда инде барик сүзе бәрәкәттән алынган. Бәрәкәт сүзен без аңлыйбыз. Бәрәкәт ул нәрсә? Бәрәкәтле дип әйтәбез. Димәк, файдасы арта һәм күләме арта. Арты турында бара. Бәрәкәт булсын дигәндә, ул шул күздә тотыла. Димәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне бәрәкәтле кыл, аны бөтен кешегә шушы бәрәкәтле кыл, файдалы кыл. Кайда гына булса да, бу нәрсә генә эшләсә дә, ул безгә файда китерсен. Монда да шулай ук теге аятта, алдагы аяттагы шикелле мәгънә бара. Беренчесе, бер мәгънә, бер галимнәр әйтәбез, һәм Ибрахим алейһиссәламгә бәрәкәтен иңдергән кебек, шушы малына, яшәеше, бөтен нәрсәсенә бәрәкәт. Һәм аның Әли Ибрахимга ирештергән кебек, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә һәм аның Әли Мөхәммәдкә ирештер. Һәм икенчесе, инде Ибрахим алейһиссәламнан Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә хәле бөтен булган пәйгамбәрләр һәм аларның һәрберсенең өммәтенә бирелгән хәтле, бөтенесенә бирелгән хәтле бер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шушы бәрәкәт бир, һәм аның Әли Мөхәммәд, аның әһелләренә шулай бир дип әйтәбез. Инде аннан соң Аллаһ Тәгалә иннәка хамидун маҗид дип бара. Беренчедә дә шулай, Аллаһумма салли дигән бүлегендә дә, ахырда иннәка хамидун маҗид. Без шуны хәтлене әйтеләдек. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйттек. Димәк, асылда монда инде без чигендергә тиешбез. Без әйттек Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә менә мөмкин бөтен нәрсәне теләдек. Мөмкин булган аңа ирешергә мөмкин җир йөзендә. Бөтенесен теләдек. Бөтен нәрсәне үз иченә ала. Даже иң зурысы инде, иң зурысы Аллаһ Тәгалә аны шушы үзе зурлый. Фәрештәләр зурлый, фәрештәләр тели һәм кешеләр без булган бөтен нәрсәне аңа әйттек. Гөнаһларын ярлыка дип әйттек. Үзеңнең рәхмәтеңне бир. Иң күбен аңа теләдек. Булды.
Kişiler mahluklar arasında o şunday derecede en büyüğü. Lakin Allah Teala de, lakin Allah diye biz aytamiz. Ve lakin Allah dürüstlükte sin Hamidun Majid. Yani sin layıklı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem indigine zor şuşu maqtovlarga, ulug'larga layıklı bulsa da, lakin sin absolut, şeksiz maqtovlarga sin layıklı. Zat diye biz onu Allah Teala'nın sıfatını aytamiz. Sin şuna layıklı zat. Sin birden bir ham cheksiz şuşu maqtovlarga layıklı deb biz Allah'ni bütün üstün koyabız endi. Yani en zor Majid, en zor maqtovga iya zat. Layıklı zat deb. Mana shu aytib biz bu oyat bilan tamamlaymiz. Aslında mana bu salavat aytu ul ibadat dedik. Ham onun şeklari bor. Agarda nidir bir kimchiligi bor. Ham shundan tuban bo'lsa, sen endi gunohli bo'lasan. Bu bit ibodat, bu yuklangan. Lakin aytilan bugungi kunda musulmon sanagan tatar xalqында, o'zi bizning xalq uchun aytam. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tiyishli o'rin olmadi ko'ngillarida. Tillarimizga anga salovat ali tiyishli darajada tugul, magar salovat ol zikrning bir turi. Biz zikr deymizda Alloh taolaga bir ko'p zikrlar aytamiz. Bu zikrning bir turi ham bu buyuk zikrlardan. Chunki Alloh taolo Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni zo'rlov mana shu sharoitcha anga salovat aytib, uni zo'rlov Alloh taolo bizga yukladi. Ham bu buyuk zikrlardan bo'lib turadi. Alloh bizga shu zikrni aytdi, ham biz buni bilan Allohni buyuklaymiz. Alloh buyuklagan kishini Alloh qo'shgancha buyuklagach, zikr aytgach, biz Allohni zikr qilamiz buning bilan. Allohning so'zini ustun chiqaramiz. Hanga ko'ra bu büyük zikirlerden ham biz bilamiz har zikr nendegina bo'lsin. Biz bilgan zikrlar har birisining nenda bo'lsa ta'siri bor. Albatta ol imonga ta'sir etadi. Albatta ol har birisining nendir ajr savoblar vaqtida qilingan, har birisining turmushga ta'siri bor. Nendidir bir yog'ina gunohlarimizni yorliqqa sababchi bo'ladi. Darajalarimizni ko'taradi. Zikrlar bitta ta'sirli aybilar. Kishini tarbiyalay turgan. Lakin biz bugungi kunda zikrlarni bilamiz. Aha, mana buni o'qirga kerak, buni o'qisam bo'lay bo'la. Biz endi qiziq qabatlaymiz. O bizden tilimizden öte, ko'nglimizdan o'tmay. Zikr ko'ngildan o'taratish. Balkim bir necha zikrni ma'nosini anglab, shuni har birisini aytganda tildangina tugul, ko'ngildan aytsak, Allohumma solli deganda biz narsa aytamiz buni bilan. Shul erishsin deb tilab aytsak, bu vaqtda u bizga ta'siri bo'lar edi. Biz bugun endi galishkashin, mana bugun 100 ni aytdim. Anda qo'yib abilar anda tahlisha, men 100 ming shoqqab turgan abilar bor. Men 100 ming tahlisha qo'ydim dey. 100 mingni qiziq, aning ko'pmi chaqara kerak, ko'pmi soatlar yo'qasiz. Lekin La ilahe illallahni har birisini aytganda la ilahe illallah sen ana ko'nglidan shuluq jumla borg'ati. Yo'q ibodat qilirga loyiqli zot magar Alloh o'zigina. Allohu akbar deganda Allohu akbar degan tugul. Alloh buyuk. O sening ko'ngildan Alloh buyuk. Sen uni anglab aytirga tiysin. Subhanallah, alhamdulillah. Butunisi hammana bunday zikr bo'lsa, bu vaqtda bu zikrlarni aytgandan so'ng sening ko'ngillaring ochilib, ko'tarilib ketadi. U butunlay ikkinchi ta'siri bor. Shunga ko'ra bizning ko'pchilik vaqtda butun ibodatlarimiz, so'zlarimiz Qur'onda shulay o'qila. Qur'onni o'qiymiz, jiyib qoldirishga tirishamiz. Men Qur'on o'qib chiqdim, shuni xatli o'qidim, buni xatli o'qidim, lekin ta'siridan mahrum. Shunga ko'ra musulmon qardoshlarim, albatta mana bu salovat aytganda biz mana shu tilakni ko'ngildan aytirga tish, shu solli deb aytganda mana shu aybirlar ko'z oldida turadi tish. Shu narsa erishsin. Ya'ni Allohda gunohlari yorliqansin. Butun Allohning rahmati anga bo'lsin. Allah Teala'ni zo'rlasin, u Allohning huzurida farishtalar oldida zo'r bo'lsin, Allohni zo'rlasin deb biz tilaymiz. Bundan da zo'r tilak bo'lmaydi, Allohni zo'rlavidan da zo'rlov bo'la olmaydi. Shunga ko'ra musulmon qardoshlarim, albatta ikkinchi va'zlarda biz endi qay bir nishkaliklarni qaraymiz. Qay bir o'zinchaliklarini, barakatlarini qaraymiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.